17 июльдә 60, 64 нче яшендә милли сәхнәбезнең якты йолдызларыннан берсе, Татарстан Республикасының халык артисткасы Раушания Хөснетдин кызы Юкачева кинәт вафат булды. Раушания Юкачева 1959 елның 18 февралендә Татарстанның Питрәч районы Күн авылында туа. 1981 елда Казан театр училищесын тәмамлап, Әлмәт татар дәүләт драма театрында эшли башлый. 1983 елда күренекле режиссер Мансер Селимжанов сәхнәдә беренче уңышлы адымнарын ясаган яшь артистканы Татар дәүләт академия театры труппасына чакыра. Кабатланмас һәм үзенчәлекле табигый таланты, киң сәхнә диапазоны, хатын-кыз табигатен нечкә сиземләве һәм шулай ук үзенең шәйхи, шәхси сыйфатлары артисткага гаҗәеп тормышчан ихлас образлар иҗат итәргә мөмкинлек бирде. Театрның бүгенге репертуарында да зур уңыш белән барган спектакльләрдәге Мәрфугә, Зәңгәр шәл, Кәтернә Көлгөри кияүләре рольләре аның иҗат биографиясендә генә түгел, татар театр сәнгате.